Баршагызга да имин һәм матур ял көннәре теләп тапшыруны башлыйбыз. Һәм экраннар алдына яңа Терешка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Абдряев Гилман Зарифулла улын чакырып алабыз. Бүген 2 гыйнвар көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы гомер тантанасын каршылый. Шушы онытылмаслык матур бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Нурия апа, кызы Альбина һәм Венера, кияве Фәнил, оныклары Алина, Марсель, Реналь котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. 70 яшь. Нинди соң бу ир-ат өчен вакыт дисез? Бик матуры кадерлем. Хәзер инде гомер буе тырышып эшләгән тормышыңның җимешләрен татыр вакытың җитте. Безнең сөеклебез гаиләдә бик кадерле бала булып туган. Шуңамыни ул иң җаваплысы, иң тырышы, тыйнагы, гомумән үрнәккә куярлыгы булган. Әти-әнисенең газиз баласы буларак ул артык назланып үсмәгән. Киресенчә, бар эшкә дә өйрәнеп, бик тиз кул астына кереп, аларның беренчесе ярдәмчеләре булган. Туган кардәшләренә дә терәк, ышаныч саклаучы һәм яклаучыга әверелә. Кадерлем, без синең белән инде дистәләгән еллар бергә тормыш сукмагыннан атлыйбыз. Бу үзе бер олы гомер. Шул вакыт эчендә тормышның әшесендә, дешесендә бергә татыдык. Күп сынаулар төште безнең башка, ләкин бернинди язмыш җиле дә безне аяктан йыгып айыра алмады. Мәхәббәтебезнең көчле булуын бүген инде еш кына кунакка кайткан оныкларыбыз дәлилли. Күрәсеңме, без үз бәхетебезне никадәр үзебез җиңеп алдык. Мин гомере буе синең артыңда ышанычлы килеш яшәдем. Рәхмәт сиңа, җаным, барысы эшендә. Үзе килгән бәхет бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган, бүгенге без бигрәк кадерле. Якыным белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Бүген аның гади туган көне, 70 яшен менә тутыра. Ул бит ирем, дустым, якыным да түр башында әнә утыра. Олы йөрәкле синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Кадерле без, сиңа нинди генә рәхмәтләр әйтеп баш исәк тә аз булыр кебек әткәй. Син йомшак күңелле, сабыр, төпле киңәшләреңне бирүче әти һәм бик якын бабакай. Синең узган гомер юлың без балаларың өчен үрнәк. Бай тормыш тәҗрибәң аша безне тормышны аңларга, хезмәт сөяргә өйрәттең. Якыннарың нинди генә гызыр белән мөрәҗәгать итсәләр дә, һәр чак ярдәм кулыңны сузасың. Һәр кемне ачык йөзең, тәмле телең белән каршы аласың. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Киләчәктә дә безгә терәк таяныч бул. Син һәр чак киң күңелле, олы йөрәкле, һәммәбез турында да кайгыртып яшәүче ныклы таянычыбыз. Син янәшә бездә әтиебез булу белән без чын-чыннан бәхетле. Киләчәктә дә тормышны яратып, әниебез белән шатлык куанычларны бергә уртаклашып, бар канат булып озак яшәсәгез иде. Гомер юлың озын-озак булсын. Тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен. Авырлыклар бер дә килмәсен. Бүгенгедәй матур, көләч булып, нык-нык басып җирдә яшәсин. Узак еллар сау-сәламәт булып, яшен булып, күкрәп яшнәсин. Хөрмәтле Гилман Зарифуллович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бәхет теләп юлларыңда, гүл чәчәк
okuma ömür uzadı biz irkem birge eli yanında yarın bulganda gözlerge irte eli tuğan günün bilen kutla şeşkeler bölegiden yaktı bulsun nurlu bulsun duvar tamınarın irken tuğan günün bilen kutla şeşke